Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Гараж кооперативында yolgan спиртлы ишемлеклер топканнар. Эшмәкәр 3000 литрдан артык контрафакт шәрәп саткан. Камыл Шәшәк ота бакчачылык ширкәтендә су яшькелт зәңгәр төскә кергән, балыклар үлеп беткән. Сәбәпләре нидә? Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусны бер шәһәрдәшебез йоктырган. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 18 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6133 очрагы теркәлде. Аларның 4945-е терелгән, 16-сы узган тәүлектә. Проблема өлешчә хәл ителде. Мәләкәс аръягында яшәүче әниләр бала коляскалары белән җәмәгать транспортында хәрәкәт итә алачак. Николай Тятюшкин 2 яңа автобусны тәкъдим итте. Алар иң проблемалы участокларның берсе буенча йөриячәк. Тулырак халдагы сюжетта. 2 яңа автобус Мәләкәс аръягы аша узучы 13-нче маршрут буенча йөриячәк. Әлеге районы яшь, йортлар күпләп төзелә. Бирдә яшь гаиләләр дә күп. Балалар коляскалары белән җәмәгать транспортларында хәрәкәт итү мәсьәләсе дә көн үзәк. Яңа машиналар сатып алу белән аларның 13-нче маршрутка җибәргә карар кылынды. Я думаю, мы их подключим, чтобы молодая мамаша с коляской, которая выйдет на улицу, видела по телефону, привяжем. Сейчас вот думаем, как это лучше сделать, с какой компанией. Чтобы она могла видеть, что с Нового города идет машина, сейчас выйдет и как раз 5 минут дождется. Автобус аз хәрәкәтләнүче төркемнәр өчен пневмоподвеска һәм пандус белән җиһазландырылган. Салонда 22 кеше урнаша ала. Машинада социаль карталарның барлык төрләрендә кабул итү терминалы каралган. Көзен оешма тагын 50 яңа газель сатып алырга ниятли. Алар барлык шәһәр маршрутлары буенча йөриячәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кама елгасында балыклар үлгән. Хәл горизонт бакчачылык җәмгыяте янында булган. Бирдә яшәүчеләр яшькелт зәңгәр төстәге майлы булганчык әлеге фаҗиганың төп сәбәбе дип уйлый. Мәддәләр пробасын тикшерүгә җибәрделәр. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Эта сторона берег весь был синий-зеленый. Прям до поворота. Җирле халык мондый хәлгә беренче тапкыр тап булган. Бирдә бөтен балыклар юк булган. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, бу билгесез мәддәләр күп булу нәтиҗәсе. Бакча җәмгыять вәкилләре 15 август кичендә елганның үзәгеннән сузыла торган зур зәңгәр топны күреп алулары турында сөйләделәр. 60 лет живу здесь на Каме, говорится, я сам рыбак, я такого не видел. Это вот это синьки, вот эти краски. На краску, ну, похоже, не знаю. Люди еще брали на ощупь, простирали по краске. Ну, химию, не лезь, там же одни заводы, все химия, может, там скинуть. Моның килеп чыгу сәбәпләрен ачыклау өчен без ГИМС хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иттек. 15 августа вечером прошло сообщение, что в районе садового общества «Горизонт» обнаружено нефтяное пятно на воде. Мы в целях оказания помощи нашим экологам и совместно с зонально-поисково-спасательным отрядом номер 6 выехали на место, где действительно было обнаружено это пятно. Табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Идел-Кама төбәк ара идарәсе хезмәткәрләре тарафыннан тикшерү өчен пробалар алынды. Без вакыйгаларның үсешен күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Чаллы полициясы контрафакт шәрәбе яшерен складка топ булды. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан 3000 литрдан артык контрафакт хәмер продукциясе булуы ачыкланды. Легаль булмаган партияны гараж кооперативында тапканнар. Россия Ичке эшләр министрлыгының Чаллы буенча идарәсенең икътисади куркынычсызлык һәм коррупциягә каршы көрәш бүлеге хезмәткәрләре 29 яшьлек шәһәрдәшебезнең шәхси эшмәкәргә 5000 сумлык 144 литр ялган хәмер сатуын ачыклаган. Фигурантның автомобилен тикшерү барышында оперативниклар аның танылган җитештерүчеләр брендлар астында җитештерелгән тагын 2916 литр шәрабын ачыклаган. Таким образом, общий объем изъятой алкогольной продукции составил порядка 3000 литров. В настоящее время образцы алкогольной продукции направлены на экспертизу, по результатам которой будет принято процессуальное решение.
Дәүләт хезмәткәрләренең эш хакы арта. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов тиешле карарга кул куйды. Татарстан Республикасы дәүләт гражданлык хезмәткәрләренең эш хаклары күләмен исәпләү өчен Татарстан Республикасы башкарма хакимият органнары территориаль органнарында вазифаларның кеше төркемендә тәэмин итүче белгечләр категориясендәге 3-нче разрядлы белгечнең вазифаи оклад күләмен 1,3 тапкыр индексацияләргә диелә карарда. Хезмәт хакы 11,448 сум тәшкил итәчәк. Шул исәптән эшчәнлекне техник яктан тәэмин итүче республика дәүләт органнары хезмәткәрләренең дә эш хакларын арттырачаклар. Иң яхшы машина йөртүче хатын-кыз Чаллыда машина йөртү осталыгының зональ конкурсы узды. Бирдә бөтен Татарстаннан 12 автомобиль йөртүче катнашты. Бәйге ел сайын машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү, дәрәҗәсен тикшерү һәм автомобиль белән идарә итү күнекмәләрен ныгыту максатыннан үткәрелә. Тулырак алдагы сюжетта. Катнашучылар Чаллы, Түбән Кама, Актаны, Шәгерҗе, Мамадыш, Алабуга һәм Тукай районнарыннан. Чаллыда автоледи конкурсы 1997 елдан бирле үткәрелә һәм шул вакыттан бирле бик популяр. Җиңү өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белү мөһим. Бу шартны барысы да диярлек яхшы үтәде. Все соперницы очень сильные, все такие умнички. Я просто горжусь такими женщинами, которые повышают нашу квалификацию. Беренче урынны Юмагужина Венера алды, икенче урында Наталья Борисенко, өченче урында Ольга Воронцова. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205-342. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.